Киләһе конкурсантыбызды сәхнәгә сакырып сыгарыр өчен иң тәүдә уга урын эшләргә кирәк диләр режиссерлар. Чөнки монда урын иркен булырга тиеш. Фәрхәт агай, һине тыңлап торһаң, хәзер берәй зур кеше сыгасап дип уйларга була. Зур түгел ул уга нибары 10 яшь, әмма сәхнәгә сыккас нык дәртле итеп бейти. Алмаз Заманов 5 яшыннан ушуга йөри, шуга? Шуңамы ни? Улайһа урын эшләргә кирәк. Я берәй прием күрһәтеп куйыр миңа. Сәхнәдә Сулпылар 2016 финалисты Сибай егете Алмаз Заманов. Алмаз Заманов! Каршы алыгыз!